27 март нинди бәйрәм көне микән ул? Кызлар праздника. Кызлар празднигы? Әйе. Туган көн. Туган көн кемнеке? Белмим. Син ха кайда? Театрда. 27 март нинди бәйрәм? Театр бәйрәме. Сәлем. Сәлам, Айдар, синең исемең ничек әле? Айдар. Ә әниең кайда эшли синең? Театрда. Кем булып? Танцор. Монда театрда нәрсәләр карыйсың? Питер Пэн. Асыл кыз җыры, Кәҗүл читек, Сәлам Яктапи. Ни өчен син бу спектакльләрне карадың инде? Чөнки анда әни уйный. Театрга барыр идеңме или мороженое ашар идеңме күп итеп? Мороженое күп итеп ашадым ба. Театрда кем главный? Охранник. Бутафор кем ул? Белмим. Ә монтировщик? Монтер. Режиссер спектакльне куя да инде, потом монтировщик килә дә, шул спектакльне монтировать итеп йөри инде. Режиссердан теге видеоларны нарезать итеп, монтировать иткән йөргән, итеп йөргән сыман, әйме? Әйе. Кем ул звуковик? Кем ул идән юучы? Кем ул охранник? Син кем? Уйда. Звуковик? Тоже белмим. Ә охранник? Беләм. Кем соң ул? Главный. Нинди театрга йөрисең син болай күбрәк? Габдулла Кариев театрына. Че? Әминә җылый үкереп, тубым суга төште дип, чү Әминә, җылама. Туп батмый ул елгада. Камал театрымы или Тинчурин театрымы? Камал театры. Камал театрымы или Кариев театрымы? Кариев театры. Ни өчен Кариев театры? Анда минем әни. Антракт. Нәрсә ул? Ул шундай бер, где, где артисты анда. Буфетка чыгып ашап керәләр, да? Артистлар. Әйе. Антракт вакытында. Ә зритель нишли? Зритель. Шунда утырып тора инде, пока актерларны ашап килгәнен көтеп утырып тора, әйме? Әйе. Нәрсә? Стихотворение расскажи, говорю. И пускай капают, капают с неба, иду в мокрых кроссах к тебе, где бы я не был. Театрда акча күп алалар микән? 100 мең. Күпме? Тагын кычкырып әйт әле. 100 мең. Тагын әйт әле. 100 мең. 27 март. Театр хезмәткәрләре көне. Нәрсә теләр идең аларга? Мин аларга бәхет, сәламәтлек һәм озын гомер телим. Чтобы алар матур спектакльләр уйнадылар. Исключительно матур спектакльләр гына. Әйе. Бәйрәм белән сезне! Хөрмәтле коллегалар һәм театр сөюче дуслар, сезне Халыкара театр көне белән тәбрик итәбез. Сәламәт булыгыз, театрга йөрегез, театрны яратыгыз. Котлыйбыз!